20 гасыр башында җәдид мәктәпләрендә дөньяви фәннәр укытуда татар хатын-кыз мәгърифәтчеләре. Мәгърифәт йолдызлыгы дип аталган халыкара конференциянең бер секциясе нәкъ менә шулай атала. Гомумән, әлеге тема интернат гимназиянең фәнни юнәлеше дисәк тә ялгышмабыз. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Шын татар кызы нинди булырга тиеш? Казанның 4-нче гимназия интернатында ел сайын мәгърифәт йолдызлыгы дип аталган халыкара фәнни-гамәли конференциясе үткәрелә. Ак калпак оешмасы исеменнән ихластан тәбриклим. Мәгърифәтче укучыларның мирасы хәзерге укыту барышында файдалану өчен тырышабыз дип искәртте фәнни-гамәли конференция кунакларын сәламләгәндә мәктәп директоры Таһир Гыйззәтуллин. Әлбәттә, безнең 20-нче елның башыннан гына түгел, инде күптән үк татар халкы, төрки халыклар гыйлемгә тартылганнар, белемгә тартылганнар. Конференция гадәттәгечә секцияләргә бүленеп узды. 10 ел дәверендә мәгърифәт йолдызлары исемле проектыбыз эшләп бара. Безнең бит гимназиядә кызлар гына белем алгач, шуңа күрә безгә бу тема бик якын булып күренде. Татар мәгърифәт тарихы, татар хатын-кызлар мәгърифәт тарихы аерата да кызыклы һәм әз өйрәнелгән дип без аны санадык инде. Сезнең арадан да телебезнең галимнәре үсәр. Мәгърифәт йолдызлыгы конференциясендә барлыгы 70 укучы катнашты. Минем өчен бу бәйге безнең татар милләтебез, татар телебезнең данын таныту, тарату өчен кирәк. Без татар булып, үз телебезне белергә тиешбез, үз телебез турында башка кешеләргә сөйләргә тиешбез. Һәм бу безнең иң мөһим бурычыбыз. Жюри фикеренчә, киләчәк шундый фәнни эзләнүләр үткәргән укучылар кулында. Минемчә, шушы мәктәп күләмендә генә түгел, бу татар дөньясы күләмендә дә бик әһәмиятле вакыйга шушы конференция үтү. Мәгърифәтнең тарихы яктыртыла. Ул балалар өчен бик файдалыдыр дип уйлыйм. Чөнки ул бик гыйбрәтле, бик күп сынаулар аша узган, бик күп киртәләрне үткән. Күп еллар дәвамында оештырылган конференция кысаларында татар хатын-кыз мәгърифәтчеләре һәм аларның тормыш юллары өйрәнелде. Искәндәр Гыймалдинов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.